Әссәламү галәйкүм, исәннәрмесез, Мәйдан каналын караучы хөрмәтле вә гыйззәтле тамашачылар. Бүген лаеклы хит тапшыруында сезне мин, алып баручы җырчы Рамил Хәйретдинов сәламлим. Артистларның табадан төшкән яңалыклары белән танышырга һәм иң мөһиме, кайсы җырчының нинди баскычта булуын белергә теләсәгез, телевизор экраннары янына якынрак урнашыгыз. Исегезгә төшерәм, яраткан җырыгыз өчен Мәйдан ТВ сайтына кереп, лаеклы хит бүлегендә тавыш бирегез. Тапшыруны лаеклы хит кунагы, талантлы җырчы Альбина Абрамова белән әңгәмәдән башлыйбыз. Сәлам, Альбина. Исәнмесез. Ничек хәлләрең? Аллага Исән-сау гына шөкер. килеп җиттеңме? Аллага шөкер, бар да яхшы. Кызың үсәме? Үсә, Аллага шөкер. Аллага шөкер, Җайлап. Аллага шөкер. Күптән түгел генә син дипломлы булдың. Әйе. Котлыйбыз, әлбәттә. Рәхмәт. Хәзер син һөнәрең буенча кем? Мин хәзер педагог-вокалист, солист ансамбле. Һәм инде шулай ук концерт эшләре белән дә шөгыльләнү. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Әйе, менә шундый өч һөнәр дипломга керә. Синең күңелеңә нинди җырлар якынрак? Минем күңелемә күбрәк халык җырлары якынрак, татар халык җырлары, ретро җырлар якын. Мин инде үземнең репертуарда да күбрәк ретро җырлар башкарырга тырышам. Һәм инде шулай ук татар халык җырларына күбрәк басым ясыйм инде. Бик күркәм. Афәрин. Быелгы җәй сиңа ошыймы? Син гомумән эссене яратасыңмы? Җәйне син гомумән ничек үткәрәсең? Беләсезме, менә мин әлеге сорауга болай дип җавап бирер идем. Минем иң яраткан ел фасылы ул җәй. Һәм инде мин менә шундый җылы көннәрне яратам, шундый эссе көннәрне яратам, чөнки җәйнең шундый иң минем өчен иң күркәмлеге дә шунда аның. Ял итеп, рәхәтләнеп. Димәк, синең өчен бу мизгелләр иң бәхетле, иң матур мизгелләр инде. Әлбәттә. Синең өчен, Альбина, блиц сораштыру әзерләдек. Син әзерме? Әзер. Кәеф булмаса, мин. Җыр тыңлыйм. Артист өчен иң мөһиме. Максатчанлык. Кайсы телне өйрәнергә телисең? Төрек теле. Әйбәт. Проза яки поэзия? Проза. Иң уңышлы җырың? Минем җырым дигән җырым. Бик әйбәт. Кызыклы җавапларың өчен сиңа бик зур рәхмәт, Альбина. Сиңа иҗади уңышлар телибез, исәнлек, саулык, бәхет, шатлык һәм синнән тамашачыларыбызга теләкләр. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең барыгызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек, имин бәрәкәтле тормышлар, ак бәхетләр насыйп булсын. Дуслар, минем клибым өчен тавыш бирергә онытмагыз. Чын ярату белән янып яшим, Йөрәгемдә сөю ялкыны. Җырларым. Бу атнада бер баскычка күтәрелгән Илгизәр Исламов август аенда отпуск алырга җыенуын әйтте. Гадәттә, без ялга Кырымга яки Төркиягә бара идек. Быел пандемия аркасында өйдә генә булабыз. Туган ягым Актаныш районы Зөбәер авылына да кайтып килергә исәп, диде Илгизәр абый. Урамнарда бала чага чаба, Берләвекләр ага сырылып, Бала чакка кайтыр идем кабат, Кәгазь кимәлләргә утырып. Истә әле, истә, һаман истә, Йөгерешеп үскән бала чаклар. Без бит, без бит авыл малайлары, Авылда чыныкты канатлар. Истә әле, истә, һаман истә, Йөгерешеп үскән бала чаклар. Без бит, без бит авыл малайлары, Авылда чыныкты канатлар. Гөрләвекләр гөрли юлларымда, Бала чаклар минем уемда. Кайта алмыйча уйнап йөри идек, Су чәчрәтеп мәктәп юлында. Бала чакның тәүге мизгелләре Истә әле бүгенгедәй истә. Күңелләрдә гөрләвекләр генә, Гомерләрдә инде биш дистә. Урамнарда малай шалай чаба, Кулларында ак җилкәнле кораб. Кагып китәм шушы хыялымда, Җилкәнле корабларга карап. Истә әле, истә, һаман истә, Йөгерешеп үскән бала чаклар. Без бит, без бит авыл малайлары, Авылда чыныкты канатлар. Истә әле, истә, Хит парадны Гөлфия Шәвәлиеваның Очрашу минутлары җыры дәвам итә. Бу атнада Гөлфия ханым лаеклы хит-хит парадында бер баскычка аска төште. Әйдәгез, дуслар, Гөлфия Шәвәлиевага ярдәм итик, җыр өчен тавыш бирик. Өметләнеп сине көтәм, бер очрашырбыз әле. Сагынуларны баса алган сүзләр табарсың яме. Сагынуларны баса алган сүзләр табарсың яме. Кайларда син, кайларда, юлларың каякларда. Бер очрашыйк әле дисең, шушы ямьле айларда. Бер очрашыйк әле дисең, шушы ямьле айларда. Күзләремә туры карап, мәхәббәтем аңларсың. Синсез ничек яшәргә дип, бәгырь өзеп сорыйсың. Синсез ничек яшәргә дип, бәгырь өзеп сорыйсың. Кайларда син, кайларда, юлларың каякларда. Бер очрашыйк әле дисең, шушы ямьле айларда. Бер очрашыйк әле дисең, шушы ямьле айларда. Миңа үткән юлларыңны яктыртсын якты йолдыз. Бик сирәкләп очрашуының минутын кадерлибез. Бик сирәкләп очрашуының минутын кадерлибез. Кайларда син, кайларда, юлларың каякларда. Бер очрашыйк әле дисең, шушы ямьле айларда. Бер очрашыйк әле дисең, шушы ямьле айларда. Ринат Шигапов хит парадта катнашучы Әнкәйләргә җырына төшерелгән клибын тәкъдим итү мәҗлесен уздырган. Әйдәгез, без дә бу клип өчен Мәйдан ТВ сайтында тавыш бирик. Әнкәйләренең көләч йөзләрендә. Моңсу таң нурлары чагыла. Балам бәгырем диеп эндәшүе Чишмә җыры булып агыла. Әнекәйләренең кадерен белеп яши, Әнекәйләренең хәтере калмасын. Әнекәйләргә озын гомер телик, Ак бәхетләр бергә атласын. Әнекәйләргә озын гомер телик, Ак бәхетләр бергә атласын. Әнкәйләрнең озын толымнары Талгын җилләр исә чайкала. Чәчләрендә талир тәнкәләре Сихри моңлы көйләр чыгара. Әнкәйләрнең кадерен белеп яшик, Әнкәйләрнең хәтере калмасын. Әнкәйләргә озын гомер телик, Ак бәхетләр бергә атласын. Кайгы хәсрәтләрдән үкси-үкси, Кайнар күз яшьләре таммасын. Балакаем, хәлең ничек диеп, Йөрәкләре әрнеп янмасын. Әнкәйләрнең кадерен белеп яшик, Әнкәйләрнең хәтере калмасын. Әнкәйләргә озын гомер телик, Ак бәхетләр бергә атласын. Әнкәйләргә озын гомер телик, Ак бәхетләр бергә атласын. Ак бәхетләр бергә атласын. Рәфис Кәлимуллинның тормыш иптәше Лилия белән никахлашуына 10 ел булган. Аллага шөкер, 10 ел бергә тормыш юлыннан атлап барабыз, бергә гомер итергә язсын. Камиләбез бәхетле бала булып үссен дип язган Рәфис. Без дә Кәлимуллиннарны котлыйбыз, бриллиант туегызны да бәйрәм итергә язсын. Артыңда йөри идем үзем, Төрле сәбәп табып юктан да. Ә син никтер күрмәдең шул мине, Алыштырып куйдың ятларыңа. Төшләремә килеп керәсең дә, Нигә һаман искә төшәсең? Мин оныттым инде күптән сине, Бәлки син дә шулай итәрсең. Төшләремә килеп керәсең дә, Нигә һаман искә төшәсең? Мин оныттым инде күптән сине, Бәлки син дә шулай итәрсең. Хәзер инде нигә кирәк миңа Сөям сине диеп әйтүе? Миңа да бит авыр булды башта Кайтыр диеп сине көтүе. Төшләремә килеп керәсең дә, Нигә һаман искә төшәсең? Мин оныттым инде күптән сине, Бәлки син дә шулай итәрсең. Төшләремә килеп кермә бүтән, Яраланган җанны ярсытып. Сөю утын мин сүндердем күптән, Булмый аны кире кабызып. Төшләремә килеп керәсең дә, Нигә һаман искә төшәсең? Мин оныттым инде күптән сине, Бәлки син дә шулай итәрсең. Төшләремә килеп керәсең дә, Нигә һаман искә төшәсең? Мин оныттым инде күптән сине, Бәлки син дә шулай итәрсең. Төшләремә килеп керәсең дә, Нигә һаман искә төшәсең? Мин оныттым инде күптән сине, Бәлки син дә шулай итәрсең. Төшләремә килеп керәсең дә, Нигә һаман искә төшәсең? Мин оныттым инде күптән сине, Бәлки син дә шулай итәрсең. Мин оныттым инде күптән сине, Бәлки син дә шулай итәрсең. Дуслар, Мәйдан каналында Бик шәп мәйдан исемле грандиоз бәйге бара. Бүләккә 3 телевизор булачак. Катнашу өчен нишләргә? Җырларыгызны видеога төшереп, Бик шәп мәйдан 2 хэштеги белән Инстаграмга урнаштырыгыз. Игътибар, видеолар 27 июльгә кадәр кабул ителә. Йөрәгемдә йөретермен мәхәббәтемә төреп. Сәгатьләр, еллар күп миңа, туялмам сине күреп. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Хисләремнең вакытлы түгеленә. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Айгөл Закирҗанова улы белән төшкән фотоны күрсәтте. Фотога төшәргә яратмаган алмам белән. Мин аңа яратып алмам дим. Ә сез балаларыгызга яратып ничек эндәшәсез, ди Айгөл. Мин, мәсәлән, кызым белән улыма матуркайларым, алтынкайларым, бәгырькәйләрем, сабыйларым дип эндәшәм. Ә сез? Дөнья диләр түгәрәк, яшик диләр бергәләп. Күп вакыт алай булмый, язмыш бит бездән тормый. Рәнҗемә миңа, балам, булмады башка чарам. Кайвакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артык, өзелер җепне тартып. Өзелер җепне тартып. Бәхет диләр түгәрәк, китә ул да тәгәрәк. Йөрәкләр дөрләп янмый, сөюгә урын калмый. Рәнҗемә миңа, балам, булмады башка чарам. Кайвакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артык, өзелер җепне тартып. Вакытны сузу артык, өзелер җепне тартып. Өзелер җепне тартып. Тормыш түгел йөз мәсьәле, сынау бирмәс түзмәслек. Кояш та чыкмый тормый, болыт таралмый калмый. Рәнҗемә миңа, балам, булмады башка чарам. Кайвакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артык, өзелер җепне тартып. Вакытны сузу Вәсилә Сафинаның Яшьлекне сагыну җырын Рузилә Сираҗиева белән күршесе Айнур Сәлахов иҗат иткән. Вәсилә апа, бу җыр сиңа, тавышыңа туры килә, диде Айнур. Үзем дә җырлаганда яшьлекне искә төшерәм дип сөйләде бу атнада бер баскычка төшкән Вәсилә Сафина. Өстеңдәге ак күлмәгең бик килешә йөзеңә. Әйтелми калган сүземне ничек сөйлим үзеңә? Сагынам өзелеп яшьлегем урамнарын, Адаштырса иде кабат саф сөю бураннары. Сагынам өзелеп яшьлегем урамнарын, Адаштырса иде кабат саф сөю бураннары. Гөлләр суда тик сөюем сүнми дә, сүрелми дә. Саклармын сине кадерләп мәңгегә йөрәгемдә. Томан сарган кара ерак йөрәккә ярагына. Сүнми торган утлар яктың яна да яна гына. Томан сарган кара ерак йөрәккә ярагына. Сүнми торган утлар яктың яна да яна гына. Яшьлек кире кайтмый диләр, сулар үргә акса да, көндә сине күрер идем, төштә генә булса да. Бәгырем син минем, яшьлегем мәхәббәте, еллар узгач кайтсын иде яшьлекнең бер сәгате. Бәгырем син минем, яшьлегем мәхәббәте, еллар узгач кайтсын иде яшьлекнең бер сәгате. Еллар узгач кайтсын иде тик бер генә сәгате. Еллар узгач кайтсын иде тик бер генә сәгате. Альбина һәм Илфир Җәләевлар гаиләсендә хатын эшли, ир ял итә. Ничек алай дисезме? Альбинаның урак өсте, кәләшләрне туйга бизәндерә. Ә хоккейчы Илфир, киресенчә, җәй көне ялда. Хоккей булмагач, Илфир балыкка йөри, кышка себерке әзерли, диде Альбина. Мин сине очраттым төшемдә. Очраттым һәм кысып яраттым. Сөюгә төрелгән төш белән сызылып кояшлы таң атты. Сагынып, зарыгып, өзелеп, ялварып сораган язмыштан, син икән ул минем бәхетем, аралап алучы сагыштан. Сагынып, зарыгып, өзелеп, ялварып сораган язмыштан, син икән ул минем бәхетем, аралап алучы сагыштан. Мин сине эзләдем айлардан. Син үзең ай кызы сылуым. Яратып мин сине туймамын. Зур Зур бәхет минеке булуы. Мин сиңа авырлык китермәм, яратып, җанатып яшәрмен. Син минем кыйммәтле бер җаным, кадерлем дип кенә дәшәрмен. Мин сиңа авырлык китермәм, яратып, җанатып яшәрмен. Син минем кыйммәтле бер җаным, кадерлем дип кенә дәшәрмен. Син минем бәхетле таңнарым, Син минем хуш исле язларым, Син минем тәхетем, рәхәтем, Тик сиңа иң татлы язларым. Яклармын, саклармын, ятмамын, Сиңа дип нур чәчкән күңелем. Син минем иң якты, иң татлы, иң газиз бердәнбер сөюем. Яклармын, саклармын, ятмамын, Сиңа дип нур чәчкән күңелем. Син минем иң якты, иң татлы, иң газиз бердәнбер сөюем. Син минем иң якты, иң татлы, иң газиз бердәнбер сөюем. Иң газиз бердәнбер сөюем. Резидә Шәрәфиева Минзәлә районы Бикбау авылына багышлап җыр яздырган. Балачакта бик еш Бикбауга кунакка бара идем. Шымырт әрәмәләре, болын тулы җиләкләре, бигрәк тә усал чиркиләре һаман истә, ди бу атнада беренче урынга чыккан Резидә Шәрәфиева. Тешең бар да тешлә, көчең бар да эшлә, шатлана бел туган һәр көнгә. Яшьлек бик тиз уза, кигән күлмәк туза, кире кайтып булмый үткәнегә. Бирелә бел хискә, туя белмә һич тә, яратуың калсын йөрәктә. Сүрелмәсен учак, суынмасын кочак, олыгаеп барган мәлдә дә. Сүрелмәсен учак, суынмасын кочак, олыгаеп барган мәлдә дә. Гомер уза димә, башларыңны имә, олы терәк кирәк кемгә дә. Чәчләргә чал куна, матурлыклар уңа, мәхәббәт әллә калыйк гомергә. Бирелә бел хискә, туя белмә һич тә, яратуың калсын йөрәктә. Сүрелмәсен учак, суынмасын кочак, олыгаеп барган мәлдә дә. Тешең барда тешлә, көчең барда эшлә, шатлана бел туган һәр көнгә. Яшьлек бик тиз уза, кигән күлмәк туза, мәхәббәтле калыйк гомергә. Бирелә бел хискә, туя белмә һич тә, яратуың калсын йөрәктә. Сүрелмәсен учак, Суынмасын кочак, Олыгаеп барган мәлдә дә. Сүрелмәсен учак, суынмасын кочак, Олыгаеп барган мәлдә дә. Олыгаеп барган мәлдә дә. Тешең барда тешлә, көчең барда эшлә. Шатлана бел туган һәр көнгә. Лаеклы хит тапшыруы тәмам. Бүгенге чыгарылыш күңелегезгә хуш килгәндер дигән өметтә мин алтын тещамның кияве, җырчы Рамилә Хәйретдинованың тормыш күбәләге, алып баручы Рамил Хәйретдинов сезнең белән саубуллашам, дуслар. Мәйдан каналы белән бергә булыгыз!